Мында бір абзый кірген еді. Мәшітке бұл Неженка, Оренбур янында, Оренбур районы, бұл Неженка деген ауыл. Мұнда уақытында шултыға Украина яғынан Нежені деген ауылдан келіп казаклар, казачи деп айтылар, орнашқанлар. Шынасында татарлар да болған. Енді алар да казаклар болған, енді менімше сәудагерлер болған, түрлі халық орнашқан. Шул менә Хосайновлар мұнда менә мәшіт түзгәннәр. Біздің ауылда да бір мәшіт, шул таш мәшіт. Әлі шул бабайға сөйлеген едім, ол сұқланып кетті. Не ди, машалла, машалла ди. Мәйтем, біздің ауылда да таш мәшіт. Неше районда, Оренбур өлкәсендә неше районда таш мәшітні таба алмассыз. Ана инде татар күп булган Леневский деген, Леневка ягъни урысча Төстүбә районының барында зур авыл иде. 60% анда татар иде. Алында да агач мәшіт булган. Әйе, шул Төстүбәне алыгыз, мәсәлән, анда таш мәшіті булган, инде аны бір урыс сатып алганда, аны Красноармейский урамында вакытында шул теге радиокомитет булган. Тагы нәрсә, михрабның ни хатта мен күрдем, изен шул булган. Шул йорт итеп тотканнар, соңдан берәү сатып алганда, аны Үзәк Азиядан келген әдәмне кушкан, шул эшләп ятадыр. Мен ул вакытта видеолар төшереп куйдым, интернетта бар ул инде. Анда күбесе мәчетләр инде таштан салган, менә шушындый зур дип әйтмәссең инде. Анда беренче мәчет, анда мәсәлән Крюковский дигән урам һәм Просвещенский дигән шуларның пишмагында 2 катлы йорт бар, кирпичтан салган. Ул элекке зур мәчет булган. Зур мәчетендә шунда инде Совет власты тартып алып, аны кирпич белән коршап алып, ягыннан тышлап, шунда 2 катлы бина итеп ясаган шул мәчетне. Берсе мәчет шул теге Дасаф янында гына, анда ул эшләп барган ул мәчет 60-нчы елларда, 70-нчы елларда һәм бер мизгел әйткән идем, яңгыр сорап алар далага чыкканнар, Коръән укыганнар, мал суеп шулай итеп кайткандамы, ызгыш чыкканмы, ызгыш арасында шуны теге кулланып, шуны хөкүмәт җитәкчеләре шул ук мәчетне ябып куйганнар. Халкыбыз тыныч калмыйча Мәскәүгә барып, рөхсәт сорап, яңадан рөхсәт алып кайтып, әле мен 82-нче елны газетта практикта булган идем, шунда әле мазаклап сөйләгән идем, әйтәм, әйдәгез газетның беренче битенә мәчет ачылды дип языйк. Ул вакытта хатта алай булса, булмаса икенче битенә, мәсәлән, ул икенче бите фирка, ягъни партия